Быйыл Баулы шәһәренең 25 йыллык юбилей йылы, шул уңайдан шәһәр барлыкка килүгә төзелешенә үз өлешләрен керткән шәхесләр якташларыбыз турында булган тапшыруларны дәвам итәбез. Шундый кешеләрнең берсе Яңа Шалта авылында туып үскән сынчы, рәссам Рәсим Шәрифуллин. Баулының үзәк урамнарындагы сын һәм һәйкәлләрнең күбесен нәкъ менә ул ясауын әле күпләр белмидә. Мәктәптә укыган вакытта уже мин ниләр газеталар, ниләр бөтен шул рисунклар, ниләр ясаштырадыр им һәр вакыт. Яш чагында школга йөриләр, сәнгат школына. Бездә андый школлар булмагач, без үзебездән чыгып шул шиттек инде бөтен нәрсәне дә. Ну, укырга кергәч инде анда тырышып укырга туры килә иде. Сәләтегез каян килгән, менә гаиләдә бармы? Тагын шундый рәсем сәнгате белән. Гаиләдә әни яклап, менә минем әнинең бер аттишкасы туже не ел сәнгатьче туже бетерген Казан училищесын туже бетерде ул. Миннән алда беренче ел алдан бетерде. Туже шул әзрәк бардыр, нидә дә кан тарткандыр инде шул рәсем ясауга. Мин аңынча туже бүтән ниләрендә нитеп караган ием, бүтән җирләргә укырга кергә. Туже Нефтяной буенча укып карадым бер ярты ел. Ул якка тартылмагач, кире аннан китеп, менә сәнгат училищесенә барып кердем. Анысы да булды. Һәм менә бүгенге көндә дөрес һөнәр сайладым дип уйлыйсызмы соң үзеңезне? Үземчә шулайрактыр инде дип уйлыйм инде, но тырышлык кирәк инде монда. Күп нык тырышлык аркасында барлыкка килә. Кешенең таланты да шул тырышлык аркасында гына ачыладыр дип уйлыйм күпчелеге. Нихәтле күбрәк эшлисең, шуның хәтле талантың башыла. Рәсим Шәрифуллинның иҗаты гаять күп кырлы. 2017 елда якташ язучы Фәнис Яруллинга һәйкәл кую тантанасын күпләр хәтерли. Әлеге һәйкәлне тулысы белән Рәсим Шәрифуллин эшләгән. Кыенлыклары бу хәтле кыен, һәрбер эштә кыенлык бар инде. Но фотографиялар күп, бик күп. Шул бер ягы булды, аның исән вакытта мин яшь ягында гына күргән ием. Олы вакытта күргән булмады, үлкән вакытта. Была нидә клубта, нидә встречаларда күрдем, была инде встречаться. Именно үзе белән сөйләшеп, үзе белән сөйләшкән булмады. Вот шун бер як кыенлык шундарлык. Үзе белән дә утырып сөйләрсәң, аның характерларын чувствуетсәң, еще җиңелрәк ясала. Ансы булды. Ә була ул хәтле теге кыенлык дип нидә инде баштаның бюстын гына ясарга дигәннәре. Аннан инде үзең генә Ondan indi Rişiniyə gəldilər, özünün administrasiyədə, onda Albert Kalimjanov, Qazanda barıb, onda yazıçılar yığılıb, bağı nitib, sülaşkandan son, birgəlikdə, ikisi birgəlikdə, ştobı şundi kompozisiya sıradılar. Bu Nursiya Pavlen? Dəyi, ikisin birgəlikdə, ştobı onlar arasında sviyaz bulsın, minə kuzallab, yasab kitirəgiz digəç, minindi iskiz yasab kitirəgiz, onlar sıraz qoplab aldı. Баулы нефт түбәге. Бу хакта Хади Такташ урамындагы юбилей һәйкәле дә сөйли. Ул Баулы нефтенең 50 еллыгына багышлап куелган. Әлеге һәйкәлнең нәрсә аңлатуын сынчы үзе сөйләде. Нефтяникларга багышлап, без аны алюминдан әйбәтләп ясап куйдык. Үзенә күрә ул бу эшне башкарганда әле мондый монументлар юк иде бер җирдә дә якын тирәдә. Бу нефтнең агышын белдерә торган. Әйе, нефтнең фонтанировать итеп агып төшкән агышын белдерә торган шундый үзенә күрә бер төрле күренеш. Шәһәрнең Җиңү һәм Дон паркында да районның горурлыгы булган 4 Советлар Союзы героена багышланган һәйкәлләр каршаула. Әлеге гаять катлаулы эштә дә Рәсим Шәрифуллинның өлешчә хезмәте кергән. Бу бюстларны инде башкорт скульпторы Юсупов Денислав Васильевич башкарды. Мин аның янында помощник кына идем ул вакытта. Ул инде возрастта иде, хәер мәрхүм инде, ну, үзенә үз уй вакытында бик көчле скульптор иде. Нидән бакырдан эшләнгән эш, аны куюлар, ниләр бергәлектә куеп, бергә эшләдек инде. Ә лепканы ул башкарды күпчелек монда. Мәңгелек ут һәйкәле дә шәһәрнең иң матур һәм тарихи урыннарының берсе. Биредә булган һәр кешедә соклану һәм горурлану хисләре туа. Һәйкәлне ясаган сынчы өчен әлеге объект аеруча кадерле. Рәсим Шәрифуллин сүзләренчә, аның ясаган 30-дан артык һәйкәле тирә-як район һәм өлкәләрне дә бизәп тора. Мәңгелек утта монда безнең икебезнең ныклап эшле тотынып эшли башлаган эшләрнең берсе атала. И Миткә күчерүдә монда үзебез башкардык.
Монда митке көпчелек үзем күчердем бүтүн. Менә буларны эшләгәндә кыенлыклар булдымы? Ну, кыенлыклар шул ул вакытта әле башлап җибәргән вакытта кыенлыклар булды. Нилектән дисәң, бакыр белән эшләүнең төп ниләрен, тәртипләрен билеп бетерә алмыйдыр игәле. Аны бит пайыттарга кирәк, ябыштырырга, шүкергә, бүтүн ниләрен җиренә җиткереп эшләргә кирәк. Шунда кыенлык булды. Ә булай инде. Бүтән эшләрне башкаралар.